الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгінгі дұғаларға қағылышлы болған дәрісімізде иншаллах ризықланыр алдынан һәм аннан соң болған дұғалар хақында сөйлесеміз. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сүннетінде ашар алдынан Аллахумма барик лана фима разақтана ва қина ғазабын нар бисмиллах деген дұға етілі. Һәм әгәр дә без аның тәрҗемәсенә ихтибар итсәк, я Раббым Аллах, безгә биргән ризыкларыңа бәрәкәт иңдерсәң иде. Һәм безне җәһәннәм утыннан сакласаң иде. Һәм Аллаһ исеме белән дип әйтеп, без инде уң кулыбыз белән ашый башларга тиешле. Җәмәгать, дуабызны тагын бер кат кабатлыйбыз. Аллахумма барик лана фима разақтана ва қина азабын нар бисмиллах. Енді ашап бітіргеннен соң Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннәтендә берничә төрле дуга каралган. Мәсәлән, шулардан берсе безнең халыкта еш укыла торган Алхамдулиллахиллази ат'амана ва сақана ва жa'алана минал муслимин кебек дуга бар. Мәсәлән, мактау булсын Аллаһ Тәгаләгә, ул безне ашатты, ишертте һәм мөселманнардан кылды. Җәмәгать, дуабызны тагын бер кат кабатлап китик әле. Алхамдулиллахиллази ат'амана ва сақана ва жa'алана минал муслимин. Икенче дугага килгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның Сахих Бухари китабында китерелгән хадисендә әйтелә: Алхамдулиллахи хамдан кассиран таййибан мубаракан фиһи гайра мукфин ва ла муаддa'ин ва ла мустагнан анху раббана. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аш өстәленнән элек битендә идәндә ашаганнар, ашъяулыкны алып куйганнан соң бераз вакыттан соң менә шу дуганы укый торган булган. Аллаһ Тәгаләгә күпләгән бер үзлексез һәм бәрәкәтле булган мактау шөкерләребез булса иде. Һәм без шушы мактауларыбызга мохтаҗбыз, ихтияҗыбыз зурдыр. Һәм я Раббыбыз Аллаһ дигән мәгънәдә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә торган булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәмәгать, соңгы дуабызны янә кабатлап китәбез иншаллах. Алхамдулиллахи حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Гомумән, мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кеше Аллаһ Тәгалә биргән һәр ризык ниғмәткә шөкранә кылыр һәм Аллаһ каршында рәхмәтле булыр. Пешергән кешегә рәхмәт әйтер. Бу исә тормышыбызда һәр вакытта шагылыш табарга тиешле. Аллаһ Тәгалә үзенә хөрмәтле булып, шөкр итеп яшәүләребезне һәммәбезгә насыйп әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.